Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Hürmetli din kardeşler, sizin ihtibarga Yardım Milli İslam Xayriya Fondu'nun iyilikli işleri turunda işlevşi şirattағы video jurnalı bizni təqdim etəbiz. 2018 yılga neticeler yasıybiz. 2019 yılga yana planlar belgileybiz. Yana proyektlar işleybiz. Bu haqda alдағы birneçe minutda. 2018 yıl Yardım Milli İslam Xayriya Fondu için uңышлы узды. Һәм төрле чараларга, акцияларга бай булды. Ярдәм фонды социаль яктан аз якланган кешеләр белән эшләвен дәвам итте. Алар арасында пенсионерлар, ятимнәр, күп балалы, аз керемле гаиләләр, сәламәтлеккә туймаган кешеләр бик күп. ДСП диагнозлы, күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән, неврология һәм нәселдән килә торган авырулар белән интегүчеләр дә, арбага утырып һәм таякка таянып йөрүчеләр дә биредә яклау тапты. Шулай ук эчкечелектән һәм афионнан зарар күрүчеләргә дә хәлдән килгәнчә ярдәм күрсәтелде. Төзәтү колонияларында дин тотучыларга рухи тәрбия бирелде. Корбан айында Казанда яшәүчеләргә зур күләмдә корбан ите таратылды. Төрле хәйрия акцияларда, адреслы ярдәм күрсәтүдә, аз керемле гаиләләр өчен кием салым җыюда үз агымында барды. 2018 елда Ярдәм фонды башка хәйрия фондлары һәм оешмалары белән берлектә ярдәмгә мохтаҗ һәм сәламәтлеккә туймаган кешеләрне азык-төлек, кием салым белән тәэмин итәр өчен акциялар уздырды. Ярдәм шатырында физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен инвалидлар декадасына, ак таяныш айлыгына, халыкара күрмәүчеләр көненә турылап, хәйрия эшләре оештырылды. Ярдәм фонды әйләнә-тирә дөньябыз дип аталган күргәзмә ярминкә оештырып, анда төрле иҗтимагый оешмалардан һәм махсус дәвалау учреждениеләреннән төрле яшьтәге кешеләрнең кул эшләрен тәкъдим итте. Күргәзмә сәламәтлеккә туймаган кешеләрне берләштереп, талантлы кешеләрнең күплеген күрсәтте. Бөтенләй күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләргә, арбада утырып һәм таякка таянып йөрүчеләргә, ДСП диагнозлы кешеләргә һәм сәламәтлеккә туймаганнарга ярдәм итү Ярдәм фонды алып барган мөһим юнәлешләрнең берсе булып кала. Узган елларда кебек ул тернәкләндерү курслары уздырып тормышка ашырыла. Курслардагы белем бирү һәм дәвалау программасы, яшәү һәм ашау, юл чыгымнарын фонд һәм безнең фондка теләктәшлек итүче яхшы күңелле кешеләр күтәрә. Аллаһ алардан разый булса иде. Шунсында билгеләп үтәргә кирәк, фонд тарихында беренче тапкыр күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар дәүләт белән берлектә үткәрелә башлады. 2018 елда Ярдәм фонды өчен мөһим вакыйгалардан йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез проект өчен Россия президентының грантын отуны атарга кирәк. Әлеге проект Россия президентының грантлар фонды һәм Ярдәм хәйрия фонды тарафыннан финанслана. Рәсми рәвештә 2018 елның 1 июнендә башланып киткән бу проект 2019 елның сентябрь аенда тәмамланачак. Президент гранты ярдәмендә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен 2 курс узды инде. Алда тагын 3 курс көтә. Моннан тыш грант акчасына тернәкләндерү үзәгенең күрмәүчеләр өчен компьютер сыйныфы, Брайль шрифтында баса торган заманча принтерлар, видео студия өчен яңа җиһазлар, тандем велосипедлары, медпункт өчен җиһазлар һәм дарулар алынды. 2018 елда Ярдәм фондының социаль юнәлештәге нәтиҗәле эшчәнлеге федераль дәрәҗәдә генә түгел, республика күләмендә танылды. Татарстан президенты премиясенә лаек булды. 2018 елда Ярдәм фонды белән Казан федераль университеты арасында килешү төзелде. Алар белем арттыру курсларын оештыру, физик мөмкинлекләре чикле булган кешеләр өчен читтән торып белем алу программаларын төзү, студентларның волонтерлар хәрәкәтенә кушылу юнәлешендә хезмәттәшлек итәргә килеште. Әлеге килешү нәтиҗәләре 2018 елның көз айларында ук күренә башлады. Укыту тернәкләндерү үзәгендә тернәкләнү узучылар белемнәрен арттырды. 2018 елның көзендә апрель тернәкләндерү үзәге белән Бөтен Россия ишетмәүчеләр җәмгыятенең республика оешмасы арасында хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Балташ районы Бөрбаш авылында ир балалар өчен пансионат ачылу Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды тарихында гына түгел, бөтен өммәт тормышында зур вакыйга булды. Ташландык мәктәп бинасы төзекләндерелеп, эшкуарлар ярдәме белән заманча пансионат итеп корылды. Ярдәм пансионаты 30 урынга исәпләнгән. Хәзерге вакытта анда 13 ир бала яши һәм тәрбияләнә. Максат зурдан, балаларга рухи әхлакый тәрбия бирүдә асыл традицияларыбызны торгызу. Кунакчылык, якыныңа мохтаҗларга ярдәм итүнең күркәм бер мисалы булып, изге Рамазан аенда ярдәмдә ифтар һәм сәхәр өстәлләрен кору тора. Ярдәм фонды 2 чатырда 1200 кешене сыйлап кына калмый, аларга рухи байлык та бирә.
Биредә мөселманнар гына түгел, теләге булган һәркем килеп авыз ачала. Ятимнәр, аз керемле, күп балалы гаиләләр, сәламәтлеккә туймаган кешеләр, барсы да кояш баю белән авыз ачарга. Коръән әһәннәрен тыңлап, дуга кылырга ашыга. Ярдәмдә ифтар уздыручы меценатларга килгәндә алар арасында Татарстан гына түгел. Башка төбәк, хәтта илләрдән дә изгелек эшләүчеләр бар. Мондый мәҗлесләр кешеләрне берләштерә, якыныңа ярдәм кулы сузарга тәрә. 2019 елда да Рамазан аенда ифтар мәҗлесләре дәвам итәр дип көтелә. 2018 ел дәвамында ярдәм фонды йортсыз-җирсез һәм аз керемле кешеләргә дә хәлдән килгәнчә булышлык күрсәтте. Фонд хезмәткәрләре һәр дүшәмбедә игелекле Казан проекты белән берлектә үзәктәге Борхан Шаһиди скверында мохтаҗларны җылы ашлар һәм чәй белән сыйлады. Бу игелекле эш быел да дәвам итә. Ярдәм фондының игелекле эшләреннән шулай ук укыту төнәтләндерү үзәге карамагындагы социаль ашхана эшләп торуында әйтеп китәргә кирәк. Анда көн саен пенсионерлар, сәламәтлеккә туймаган, аз керемле кешеләр туклана. 2018 елда ярдәм комплексы 5 еллыгын билгеләп үтте. Казан шәһәренең яшелләндерү хуҗалыгы булышлыгы белән Россия һәм БДБ илләре өчен уникаль булган комплексның тирә-ягы тагын да ямьләнде, матурайды. Меценатлар тырышлыгы белән яңа футбол коры төзелде. Анда хәзер волейбол, баскетбол һәм теннис уйнарга мөмкин. Футбол майданчыгын фонд хезмәткәрләре дә, Коръән өйрәнү үзәге мәркәзе шәкертләре дә, физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр дә аеруча үз итте. Биредә ярдәм фонды һәм Бөтен Россия ишетмәүчеләр берләшмәсенең футбол командасы барлыкка килде. Әлеге команда Идел буе федераль округының Бөтен Россия ишетмәүчеләр оешмалары командалары арасында 2нче урын яулады. 2018 елда Казан шәһәре мөхтәсибәтләре командалары арасында беренче тапкыр ярдәм фонды кубогына мини-футбол турниры узды. Узып киткән елның тагын бер мөһим вакыйгасы булып, Казанда физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен инклюзив уен паркы ачылу торды. Ашык кирәкләр фонды һәм Coca-Cola компаниясе теләктәшлегендә төзелгән паркта балалар майданчыгы һәм тренажерлар зонасы эшләп тора. Ярдәм фонды җитәкчелеге 2018 елны уңышлы үтте дип бәяли. 2018 ел фонд өчен уңышлы булды. Без планлаштырган максатларына ирештек, курсларны үткәрдек, инвалидлар белән эш алып бардык, ул дәвам итә. Иң мөһиме инде бу елда без президент грантына лайык булдык. Татарстан президенты премиясенә дә лайык булдык. Шулар белән безнең фонд ул зур уңышларга иреште дип әйтергә була. Инвалидлар белән эшләү ул үзенә бер бәрәкәт китерә Аллаһ Тәгаләдән, чөнки кешегә булышкан сайын Аллаһ Тәгалә сиңа булыша, шуңа күрә аны унутмаска кирәк. Һәм без әлбәттә сизәбез. Авыр булса да, нинди генә вакытлар булса да, ул Аллаһ Тәгалә ташламый бер качан да, шул вакытта качан кеше башка кешеләргә булыша. Яңа 2019 елда да ярдәм фонды дистәләгән юнәлештә социаль эшчәнлеген дәвам итәчәк. Алай гына түгел, агымдагы елда да яңа проектларга нигез салу көтелә. 2019 елны да эшне дәвам итәргә ниятлибез. Шулай ук курсларны үткәрергә, дәвам итәргә, күрмәүчеләр өчен, начар ишетүчеләр өчен һәм дә коляскадагы инвалидлар өчен курсларны үткәрергә, Рамазан аенда ифтар мәҗлесләрен үткәрергә һәм Сулейман мәчетендә анда яңа комплексын төзү башларга һәм башка безнең проектлар бар. 2009 елда безнең ДЦП инвалидлар өчен яңа бина төзү башларга уйлыйбыз һәм дә Кама тавагында безнең сөйләшүләр булды. Инде 5 йортны төзергә ниятлибез. Ул күп балалы гаиләләр өчен шушы начар яшәү шартлары начар булган гаиләләр анда яхшы өйләр салып һәм дә шунда авыл җирлегендә яшәргә дип нитәбез. Гыйнвар ахырында Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының укыту төнәтләндерү үзәгендә йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез социаль проекты буенча төнәтләндерү курслары башланды.
Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен әлеге курслар Россия президенты гранты һәм Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының үз чыганаклары хисабыннан финанслана. Күрмәүчеләрне кабат тормышка кайтару, күңелендә өмет чаткысы уяту өчен оештырыла да инде алар. Фондның Россия президенты грантын отуы бу юнәлештәге мөмкинлекләрен тагын да арттырды. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр турында күбрәк кешеләргә сөйләргә, аларга игътибар җәлеп итәргә, алай гына түгел, аларга сәламәт кешеләр белән күбрәк аралашырга мөмкинлекләр зура хәзер. Иллеләп кеше өчен башланып киткән киң кырлы тернәкләндерү программасы белем бирү, психология һәм медицина ярдәме күрсәтүне күз алдында тота да инде. Күптән түгел генә сукырайган кешедә, тумыштан кояш нурларын күрүдән мәхрүм булганнарда барысы да исәпкә алынган. Бер сүз белән әйткәндә, шушы курсларны узганнан соң, күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр белем истәп, үз-үзләренә ышанычы артып, иләренә рухи яктан ныгып кайтып китә. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар ачылган көнне Ярдәм фондының тернәкләндерү үзәге җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдинованың күзләре күрмәүчеләрне тернәкләндерүдә ярдәмлек булган уку асбабы тәкъдим ителде. Бу уку асбабы ярдәмгә тернәкләнү узарга килгән кешеләргә дә таратылды. Уку асбабын кирилл язуында һәм күрмәүчеләр өчен Брайль шрифтында 1000 данәдә бастырып чыгару көтелә. Ул көн курс газы җиһазларыннан файдалану кагыйдәләрен һәм Ярдәм фондының күрмәүчеләрне психологик яктан һәм медицина ягыннан тернәкләндерүдәге бай тәҗрибәсен тәкъдим итә. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды шатырында Рамазан ае дәвамында көн саен 1200 кешелек ифтарлар оештырыла. Кичке авыз ачуларга тернәкләндерү үзәгендәге күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр, сәламәтлеккә туймаган кешеләр, ятимнәр, мохтаҗлар, күп балалы һәм аз керемле гаиләләр, Казан халкы һәм килгән кунаклар җыела. Бу көннәрдә моңарчы булган шатырны кар басып, ул ишелеп төште. Ярдәм фонды изге Рамазан ае башланганчы 5 майга кадәр күп кешеле сыйдырышлы яңа шатыр кырып куярга ниятли. Бу шатыр Рамазан аенда гына түгел, бөтен ел буена эшләп тора алачак. Әлеге игелекле эшкә сез дә кушылыгыз, дуслар. Сөекле пәйгамбәребез, һәр игелекле эш садака дигән бит. Рамазанны бергә каршы алыйк. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен махсус әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион имам сүз сәхифәсе көтә. Ә без сезнең белән саубуллашабыз һәм Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләребездән разый булсын дибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خرمت لجماعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عند خرمت لجماعات بس هربر إيش بس ده بزبزان حساب ألرغتيش بس Allah subhanahu wa ta'ala kıyamet gününde her bir gamelimiz için, izliklerimiz, yeki yamanlıklarımız için hesap kılacak. Şulay ettirip Allah Teala bizge hesap kılınacak, üzlerimizge hesap kılık. Yatkanda da, yeki tırganda da biz eytirge deyişimiz Allah Teala dini için, İslam dini için ne işledik deyip, indi Umar radıyallahu anhu her daim üzüne kavatlagan. İslam dini için min bugün niye işledim deyip. Şulay ettirip hürmetli cemaat biləsiz Ramazan aylarında Yardım Məşidində minləgən kişi için iftar məclisləri ötə. Hem de indi bu yılını bizden çatırımız kızğança karşı işildi. Hem de indi Ramazan ayına küp kalmadı. Hem de indi hürmetli cemaat sizin buluşlarınız bik kirek. Eğer de indi siz buluşsanız bu çatırlarda tağın da kübrek halıklar kilip iftarlar kılıp bizge indi Allah Teala tağı da kübrek ecir savablar bilir idi. Allah'ın rahmeti olsun. Allah Teala kabul eylesin.